хәлләрен үзгәртеп, яме әле алай гына да түгел, дөнья аренасында үз эшләрендә эшләп, үз мәнфәгатьләрен кайгыртып һәм бу эшне катгый рәвештә, агрессив рәвештә башкарып, дөрестән дә үз дәүләтләрен торгызуга, үз телләрен саклап калуга ирешкән халыклар бар. Һәм бүген дә шуның белән маташып ятучылар бар әле. Шулар турында безнең радио тыңлаучыларыбызга ирештерсәк урынлы булыр. Инк бу вакытта инде безгә хәтергә нәрсә төшә, иң алда дөнья күләмендә иң алга киткән милли үзаң үстерү буенча халык ул яһудлар абышын искә төшә дә, без аны инде карыйбыз. Менә кайбер хәзерге көндә дә кызганычка каршы бу процесс буенча бездә Рәсәйдә дә татарлар арасында ниндидер күп мифлар күп. Менә мин мифлар турында әйткәндә, менә 1 ел элегрәк мин бер стенограмманы укыган идем. Безнең монда Татарстанда мәгариф министрының урынбасары да катнашкан. Менә ул мәгариф министрының урынбасары бик кызык кына шундый бер стереотипный фикер әйтте инде. Ул әйтте: "Менә карагыз әле, яһудларда бит, Израильдә аларны бит телләрне өйрәнергә кушмыйлар, алар үзләр үстерәкләре белән үз телләрен өйрәнәләр дә, менә үз телләрен үстерәләр." Мин дә моны бу хәбәрне ишеткәч көлеп куйдым, чөнки бу министрның урынбасары булса да шундый бик ничек дип әйтәм, ялган информацияны таратканына гел аптырадым, чөнки ул бит инде урынбасары булгач белергә тиеш, өйрәнергә тиеш бу процессларны. Чын барлыкта алай түгел. Яһудларны карап китсәк, алар бит инде 1948 елны үз дәүләтләрен төргезделәр Израильне. Һәм ул вакытта алар арасында үз туган телләрен белгән иврит. Ул вакытта иврит инде, хәзер көндә аларның иврит. Әдәби телләре дә, дәүләт теле дә Израильнең. Менә анда ивритне белгән кеше бик әз иде. Алар күпчелеге менә шул раввиннар иде. Ягъни яһуд диннәренең тарафдарлары. Безнең мусульманнарда имам булса, аларда раввин була инде. Менә аларның күпчелеге иврит телен беләдер, чөнки аларга иврит телен белергә не кирәк, алар чөнки Тораны укыйлар һәм халыкка тараталар. Гади халык күпчелеге белмәйдер. Европада яшәүчеләр, көнчыгыш Европада яшәүчеләр, алар идиш телендә сөйләшәдер. Ул идиш ул шундый суржик, мәсәлән, анда немец теле, әзрәк әзмәс яһуд теленең сүзләре, бүтән анда урыс телләре кушылган. Менә шундый именно Европада яшәгән яһудларның теле. Менә хәзерге көндә без әйтәбез, менә татарлар, алар кайбер татарлар туган телләрен белмәйләр, урысча, ярым татарча сөйләшә. Менә шундыйрак телдә булган инде ул идиш. Һәм Израильне оештырган вакытта алар уже үз дәүләтләрен төзегәч, алар махсус программалар төзиләр, һәм үз дәүләтен төзегәч, махсус программалар төзегәч, андагы яшәгән халык уже теләйме, теләмиме, ул менә шул иврит телен өйрәнгән. Хәзерге көндә дә әле Израильдә урыс телендә сөйләшкән яһудлар күп, ләкин ул урыс телендә сөйләшсә дә уже иврит телен белән, чөнки Израильгә күчкән икән, ул телне өйрәнергә тиеш. Дәүләтләр ул телсез ул яшәй алмай, анда тормыш корай алмай. Һәм тагын бер мисал мәшһүр яһудларны әйтәсем килә. Яһудларның инде бу Израильгә күчү процессының иң төп идеологы беренче Теодор Герцель дигән кеше булган. Ул Венгриядә туган, Будапештта, һәм Будапешт ул вакытта Австро-Венгрия дигән дәүләткә кергән бит инде. Һәм аны укысагыз, аның биографиясын сез күрәсез, ул ассимиляциягә бирелгән яһудлар, то есть туган телен белмәй, аның ялгышмасам бер инәсенең әтәсенең дә берсе яһуд булмай. Һәм шуңа күрә ул туган телен гомумән белмәй, ләкин ул менә шул яһудларның бер төп идеологы була. Ул менә немец телендә үзенең китапларын яза, яһудларга үз тарихы белән горурланырга чакыра һәм яһудларны менә шул Израиль ягына кайтырга ул шаяк чакыра, бу процессны оештыра, конференциялар оештыра, җыеннар үткәрә һәм бу процессны башлап җибәрә. Хәзерге көндә ул Израильнең төзүчеләренең кешеләрнең беренчесе дип әйтеп була инде. Үзенең туган телен белми. Бу нәрсәне күрсәтә, кеше теләге булса, үз милләте өчен хезмәт итәргә, үз милләтен үстерер өчен, ул туган телен белмәсә дә, ләкин үз милләте өчен уңайлы эшләргә тырышлыгы булса, ул үз милләте өчен бик күп уңышлы мирас саклап калдыра дип әйтәсем килә. Менә бу Теодор Герцельнең йомгагын күрсәткән. Менә шуңа күрә хәзерге көндә менә без үзебез татарларга кайтсак, әйтәсем килә. Или тагын икенче әйдәгез мисал әйтәм, Европадагы бит. Анда шулай ук бар менә хәзерге көндә бик күтәрелде каталон теле Испаниядә, Британияда күтәрелде валлисларның, Уэльста яшәгән валлисларның теле бит инде. Алар шулай биткән тел иде, ул авылда яшәгән әзмәстеге сакланган гына тел иде. Ләкин 70нче елларда анда әзрәк демократия үскәч, шул Испаниядә Франко режимы юкка чыкканнан соң,
демократия килгәч, инде Британиядә уж 80-нче елларда демократия мөмкинчелеге булгач, алар үз телләрен үстерә башладылар, анда мәктәпләр ача башлар, университетлар ача башлар. Һәм хәзерге көндә бик кызык мисал менә анда тикшерү үткәргәннәр, шул ук Уэльста бит. Уэльс телен иң әйбәт беләләр ике төркем. Менә яшәү ничек дип әйтәм? Ничек була? Менә яшь буенча карасак, иң валлийс телен, яшь буенча валлийс телен беләсезме, иң яхшы кем белә? Кече балалар, 3 яшьтән башлап 15 яшькә хәтле. И оңлылар 55 яшьтән башлап 70-кә хәтле. Ә менә 30-дан башлап, даже bir 30-35-тән башлап һәм 50-гә башлап, андагы халык почти үз туган телен белмәй. Бу нәрсәне күрсәтә, то есть гаилә буенча бу тел күчмәгән. Ничек күчкән? Шул ук мәктәп аша, университет аша. Чөнки аларның мәктәпләре валлий телендә бара, валлийс телендә бара, һәм университетлары шулай валлий телендә барган университетлар бар. То есть балалар белә, аларның дәвәтиләре белә, әниләре, әтиләре белмәй. Чөнки менә мәгариф системасы ул телне кайтарткан. Шулай ук Каталон ягында да тоже шундый ук хәлләр. Анда менә мәсәлән Каталониядә син каталон телен өйрәнмичә яшәй алмайсың. Хотя Каталониядә каталоннар алар 30% кына саннары буенча. Анда чөнки Каталон үзе бик бай регион булгач, анда бүтән испаннар да күчәләр, ләкин каталон телен өйрәнергә мәҗбүр булалар, чөнки алар мөмкинчелекләре. Син каталон телен өйрәнәсең килмәсә, әйбет, инглиз телендә генә, испан телендә өйрәнәсең килсә, син ул вакытта шәхси мәктәпкә барасың, акча түлисең, инде дәүләт акчасына яшәсең килсә, укысың килсә, гафу ит, син уже каталон телен өйрәнергә тиешсең. Менә шундый, ничек дип әйтәм, дөнья күләмендә, әлбәттә, анда теге уңайлы як белән генә түгел, именно шундый кануннар буенча да bütün телләрне мәҗбүри укытыла. Ул уже теләк, минем теләгем бар, минем теләгем булмыйча гына түгел. Менә бартык шулай гына саклап калып була. Ну хәзерге көндә менә без инде Алайса гаиләгә сылтап калдыру гына бу инде дөрес түгел. Гаилә ул беркайчан да менә сез гомумән бөтен дөньяны карасагыз, беркайчан да гаилә эчендә тел сакланып калмый. Ул бернинди, менә әйтеп торам, даже яһудларны искә төшердем сезгә. Бернинди андый үрнәк юк. Әлеге көндә менә Россиядә яшәгән яһудларны тоже карас, күпчелеге аларның үз мәктәпләрендә иврит мәктәбендә укымаса, менә безнең Казанда бит инде яһудларның үз мәктәпләре бар, Аллага шөкер. Менә андый мәктәптә укымаса, үз телен белмәй. Кая барасың? Син глобаль дөньяда яшисең. Элек бит телләрне ничек саклай алганнар безнең ата-бабалар? Чөнки алар авыл җирендә яшәгәннәр, яки менә Казанда шәһәр эчендә, иске татар бистәсендә. Алар бүтән шәһәрдәге бүтән җирдә яшәгән халык белән, шул урыс халкы белән алар мөнәсәбәтләре бик булмаган. Алар менә үз урамы белән, үз урамында яшәгәннәр, үз туганнары белән, дуслары белән аралашканнар, все. Глобаль дөньяга кертмәгәннәр. Бу резервация. Резервация кебегрәк инде. Мәсәлән, хәзер бит кеше гомерендә, гомер арасында әллә ничә җирдә яши. Укыр өчен әллә нинди бүтән регионнарга, шәһәрләргә күчә, самолетта оча. Ул уже үзенең тормышы белән генә туплап яшәй алмый. Шуңа күрә хәзер ситуация икенчерәк. Шуңа күрә инде хәзер көндә безнең татар тормышына кайтсак, мин әйтәсем килер иде. Безгә әлбәттә тырышырга кирәк үз телебезне сакларга. Ничек булса да әйбит. Ләкин теге телебез бетте, милләтебез бетте дигәп, башны теге кымычына тыгып еларга кирәкми. Аны үз милләтебезне сакларга бүтән мөмкинчелекләр дә бар, кануннар бар. Безгә шуңа күрә менә авыр вакытларны ничектер тырышып сакланып калырга кирәк. Минем ышанам, Рәсәйдә дә безнең ситуация үзгәрер, кануннарда, демократик кануннарда кайтыр дип ышанам. Ул вакытта инде без үзебезнең телебезне, мәгариф системабызны яңадан үстерергә тырышабыз чак. Хәзерге вакытта авыр вакытлар булганда безгә инде үз милләтебезне сакларга бүтән ысулларда кулланырга кирәк. Шул тарихи хәтерне үстереп карарга, шул ук мәдәният аша үстереп карарга, һәм психологик яктан безгә үзебезнең халкыбызны нык үзгәртергә кирәк. Психологик яктан кызганча каршы, әлбәттә Татарстаннан тыш яшәгән татарларга бу аерым кагыла. Безгә үз милләтебезне ничектер саклау, әле без ул психологик яктан инструментларны кулланганыбыз юк. Чөнки татарлар еш кына кыйынсыналар үз татарлыкларын булуыннан, икенче исемнәр алалар, үзләренә бүтән милләт дип күрергә тырышалар. Мәсәлән, шул, допустим, кайберәүләре урыс дип тырыша, кайберәүләре менә нык исламга бирелгәннәре,
кызганычка каршы мин тоже андыйларны күренәм. Алар инде үзләрен уже тегән инде Гарәп, Кавказ, халык мусульман дип әйтеп, ничектер Гарәп, Кавказ яктагы халыкларның милли гореф-гадәтләренә ничектер буйсынып, ничектер кирип китеп, шулар арасында эрергә тырышалар. То есть бу ниндер комплекс неполноценности дип әйтәм, үз-үзеңне кимсетү була милли якта. Бу чын мәгънәсендә үзеңнең милләтеңнең кавеме булып горурлану. Бу нәрсәне күрсәтә, бу кешеләр горурланмыйлар. Алар үз милләтенең тарихын да, мирасын да белмәгәч, алар горурланырга ниндидер сәбәп тапмыйлар, шуңа күрә бүтән милләт арасына кирип китәргә тырышалар. Бу әлбәттә татарларның проблемасы гына түгел, чөнки ул бүтән халыкларда бар андый проблема. Ну, без инде татарлар булгач, үз халкыбыз өчен кайгыртырга тиешбез. Шуңа күрә мин әйтер идем, менә күп вакытта безнең ике проблема бар, менә ике як, ничек дип әйтәм инде, җылысы да, суыгы да бар. Кайберәүләр әйтә, бер проблема юк, татар сакланган, ул яшичәк алдагы вакытта, алдагы гасырларда. Кайберәүләр кызганычка каршы киресенчә ниндидер пессимистик рәвешкә бирәләр, все татар бетте, татарлардан да катнашниках күп, татарлар үз телен өйрәнмиләр, менә бүтән халыклар алга киткән, без артта калган дип, шулай ук үзләренә пессимистик тормышта яшәп, киресенчә алар үзебезнең тормыш энергиябезне кәметәләр. Мин тоже анага каршы. Без реально тормышка карарга тиешбез, нинди мөмкинчелегебез бар, шул мөмкинчелекне тудырып яшәргә тиешбез, кулланырга тиешбез. Безнең кызганычка каршы беренче президентыбыз әйткән иде, бер алганны кире бирмиләр дип, ләкин инде без чигенеп әйме шактый гына үзебезнең позицияләрне югалтык һәм инде сез әйткәнчә безнең милли университетыбыз да юк, әйме мәгариф системабыз да инде ярым-җимер халәтендә һәм гомумән безнең хәлләр бер дә мактанырлык түгел. Шулай да без инде менә бу темаларны юкка алмыйбыз. Дөньяда шундый халәтләрдә, шундый шартларда яшәп тә үзләренең телләрен, үзләренең дәүләтләрен ныгыта алганнар, кире кайтара. Инде хәрабәләр астыннан дигәндәй тартып чыгарып әйме аны дөнья күләмендә раслый алган милләтләр бар. Димәк, бүген ничек кенә булса да сакланып калырга. Менә бу психологик халәт дидегез әйме. Менә мисал өчен яһүдләр мисалында бу психологик халәт ничегрәк гамәлгә ашырга? Яһүдләрнең әлбәттә аларның диннәре аларны бик уңайлы яктан карый. Нигә? Чөнки яһуди динне өйрәнсәгез, сез күрәсез, аларның диннәре буенча яһүдләр алар Алла Тәгалә иң яраткан халык дип үзләрен исәпләй инде, һәм аларның фикерләре буенча, яһуди дин буенча ахыр заман җиткәч, Алла Тәгалә яһүдләрнең халкын гына саклыйчак, аларны оҗмакка җибәрәчәк дип әйтә. Башкалар аларга хезмәт итәчәк. Ну, башкалар юкка чыгачак, чөнки Алла Тәгалә бүтән халыкларны бик кабул итмәй, бүтән халыклар Алла Тәгаләне тыңламый, менә яһүдләрне генә саклыйчак. Анда теге ялгышмасам 140 мең кешене саклап калачак дип шундый аларның ниләре саннары да бар иде. Бу аларны то есть алар дини яктан алар үзләрен ничектер шулай бүтән халыклардан аерганнар һәм син яһуд динендә булай алмайсың. Менә бездә миндә сездә бик теләсәк тә яһуд диненә күчә алмыйбыз татар булып. Яһуд диненә күчер өчен син үзең яһуд булырга тиешсең. То есть үзенең милли узаныны алмаштырырга тиешсең инде бит. Шуңа күрә алар белән син яһуд икәнсең, значит син яһуд динендә буласың. Шуңа күрә дин аларны саклый. Элекке вакытта да саклаган. Бездә инде татарларда охатлы мөмкинчелек кәмрәк, чөнки без глобаль диндә торабыз. Ислам дини бит инде ул глобаль дин, ул татарларда гына түгел, гарәпләрдә дә, Кавказ халыкларында, бүтән халыкларда да күп. Ләкин безгә ул вакытта дини яктан карасак, безгә үзебезнең татар дини мирасыбызны күтәрергә кирәк, чөнки ул безнең дин мирасыбыз бик зур һәм анда үзенчәлекләр бик күп. Шуңа күрә ул вакытта диндә безне сакларга тырышырга, сакларга мөмкин. Менә ул вакытта Шигабуддин Мәрҗәнине, безнең иң күренекле дин әһеле безнең сүзләре искә төшә бит инде, ул әйткән, менә гарәп мусульманы һәм татар мусульманы арасында бик шундый зур арасы бик зур аермасы һәм ул нәрсәне аермасын чагыштыра. Менә Нил елгасы һәм Ефрат елгасы арасында менә нинди киңлек зур. Менә шулай татар һәм гарәп мусульман арасында шундый ук аерма күп дип әйтә. То есть ул әйтә инде, менә безнең бер мусульманнар булсак та, ләкин безнең үзебезнең милли үзаңнарыбыз аркасында, милли гореф-гадәтләр аркасында үзенчәлекләребез күп һәм ул үзенчәлекләрне сакларга кирәк дип әйтә. Хәтта ул дин әһеле. Ул әйтми, без мусульман булгач әйдәгез берләшәйек тә бер мусульман милләтенә әйләнәйек дип. Алай дип әйтми. Шуңа күрә ул вакытта мин всегда аерга тырышам. Һәм ул вакытта инде безнең бүтән дә мөмкинчелекләребез бар, шул бай тарихыбыз. Ул менә бай тарих аркасында, тарихи хәтер аркасында милләтләр дә оешып китә. Менә мин нәрсәне искә төшерим, миндә күп сүз әйтәсе килмәй, күпчелек әзеге замандагы кешеләр белән чагыштырасы килә. Менә сез беләсез, Сбербанкның җитәкчесе бар, Герман Греф. Ул озак еллар Рәсәйнең кабинет министрында дип әйтәйек инде, бит ул экономиканың, финансларның министры иде. Ул менә әле берничә ел элегрәк шундый зур лекция үткәрде, ниндер зур чара, шунда ул әйтеп куйды, аны бөтен
мәгълүмат чаралары да язып чыгарды. Ул әйтте, халыклар үз кем икәннәрен белмиләр. Алар үз кем икәннәрен белсәләр, үз милли үзаңнары көчле булса, аларны беркем дә манипулировать итеп, алар белән үз үзләрендә хуҗа була алмый. Шуңа күрә идарә итә алмый. Шуңа күрә менә ул шулай дип әйтеп кала. Шуңа күрә безгә кешенең үзенең нинди икәнен, халыклар нинди икәнен белмәсеннәр дип тырышырга кирәк дип шундыйрак формада әйтеп куйды. То есть бу ягъни нәрсәне әйтә? Менә Рәсәйдәге иң акыллы кешеләрнең берсе минем уйлавымча, чөнки Сбербанк хәзер Бибалга киткән банк ул. Менә ул нәрсәне әйтте, халыклар үз милли үзаңнарын белергә тиешләр, үз кем икәннәрен белергә тиешләр. Чөнки үзләрен белсәләр, аларга бернинди хуҗа булмыйлар, алар кол булмыйлар, үз тормышлары белән үзләре ничек дип әйтәм, эш алып бара алачаклар. Үз көйләре белән. Менә шуңа күрә теге сез мине тыңламаска мөмкинсез, менә кем инде ул Илнар Гарифуллин, без аны радиодан гына беләбез дип, Герман Грефның сүзенә сез хак булырга тиешсез. Һәм инде шушы безнең сөйләшүебезгә нокта куеп, шушы катлаулы да һәм шактый гына җаваплы да эшләрне нәтиҗә ясап, инде үз аңыбызны булдырып, әгәр инде без октябрь аенда булачак, халык санын исәпкә алуда үзебезне ничек бар шулай? Татар дип атыйбыз. Бу инде бер зур адым булачак дип саныйм. Зур адым. Сакланып калуда. Менә без сезнең белән тамашачылар күп очраштык, халык санын турында сөйләдек. Ләкин яңадан әйтәсебез килә, сентябрьдән октябрьгә күчерәләр. Шуңа ялгышмагыз. Октябрьдә халык саны үтәчәк. Әле монысы да төгәл түгел, ләкин инде бу факт булачак, ул расланачак һәм барбер безгә карар кабул итәргә туры киләчәк. Мин сразу уйлаганым, чөнки сентябрьдә сайлаулар, шуңа күрә аны теге аерым үткәрсәләр әйбәтрәк булачак. Шул хакта без киләсе тапшыруларыбызда сөйләшербез.